Казан оқучылары финанс білімнәре бойынша Бүтін Россия Олимпиадасында катнашты. Ул Казанның 5-нче лицейында узды. Олимпиада кече һәм урта эшмәкәрлек, шәхси эшмәкәрлек инициативасына ярдәм ил күләм проекты нигезендә үтте. Олимпиаданың беренче этабында 30 оқучы катнашты. Есть! Олимпиада запущена! Старт демесіне басқаш, Олимпиада башланып кетті. 6-нчы сыйныф укучысы Самат Деминов бик дулкынланган. Финанс белемнәре акча эшләүнең һәм биржада сәүдә итүнең заманча алымнарын үзләштерергә булышады. Мәктәп укучысы киләчәккә планнарын да билгеләгән инде. Для начала я заработаю денег на бирже и потом уже с денег, которые я Башта биржада акча тупларга җыенам. Аннан шул акчалардан нинди дә булса бизнес башлап җибәрергә исәп бар. Әлегә төгәл әйтә алмыйм. Ул бизнес табышлы булырга тиеш. Пока что я не думаю, что хочу стать бизнесменом. Олимпиада 2015 елдан бирле үткәрелә. Барлыгы 6 төрле бирем. Барысы да логик фикерләүгә, стандарт булмаган алымнарны табуга юнәлдерелгән. Максат укучыларга финанс чыганаклары белән сакчыл һәм нәтиҗәле идарә итү принципларын җиткерү. Хәзерге заман өчен бу бик мөһим. Әлеге юнәлешне үстерергә кирәк. Предпринимательская жилка у молодого человека, она даст возможность в дальнейшем в жизни себя найти. Яшь кешенең эшмәкәрлек тәҗрибәсе киләчәктә тормышта үз урынын табырга булыша. Эшмәкәрлек, хуҗалык эшчәнлегенең нигезе республика мәктәпләрендә укучылар ала торган белемнәрдән башлана. Олимпиада Россиянең 12 төбәгендә старт алды. Татарстан укучыларының белемнәрен федераль дәрәҗәдә дә бәяләделәр. Республика вәкилләре Россия Үзәк банкы җитәкчесе Эльвира Нәбиуллинага үз сорауларын бирә алган төбәкләр бишегенә керде. Существует индекс Оливье. А какие еще используют блюда для того, чтобы посмотреть, как меняются цены? Олимпиадада онлайн форматта 17 майга кадәр катнашырга мөмкин. Нәтиҗәләр көнендә үк билгеле була. Фарис Мөхәммәтов, Ралина Абрамова, Владимир Юрков, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары.